Алла, мені күтіп тұрғансыз екен, менде қораға үлгірмем уже. Мында 2 кіші болдық. Всем привет. Қойтып жеттің ма, мужик? Стористардан қорып саға кім қайырген? Эй, азат ауылға кеттім, айтам қойтып жеттім екен дегенім, қойтып жеткен екен 1 сағат әлік. Хайырлы кешелер баршаңызға да. Міне мен де қазір туры эфирда сіздің білен. Көптеннен сөйлешкен жоқ. Туры эфирларда келіп шығыш жасай тұрған ем. Бұл арада хәліні білесіз бейт, енді бәбі таптым. Шоң көре, Рамиля сағындық сізді. Рахмет, мен де сіздің сағындым. Әлі тезгені офисқа, конечно, тезгені офисқа шығып болмай, и режимында ішлейм. Вот, рахмет. Привет, поздравляем с рождением дочки. Зур рахмет. Мен білесіз ме, шунды көп, мен өз ғымырымда бүтін елларны қошып санасаң да, құтлау алмағанмындыр. Менің әлі до сих пор директ туылған. Менің де директқа бір 500 кішіге жауап бергенмідір. Тегі лайк етіп қойды, мен де кімге рахмет яздым. Әлі мұнда 1000-нен ортақ құтлау неде, лентада. Мен әлі мен шығарым шетке деген. Бек көп құтлаулар келді. Менің әлі де оша бітірген вақытым жоқ. Чүнки менің әлі де даже WhatsApp-та оша бітірмеген, білесіз ме? Бәбі елақ түгілме. Бәбі ошы да еқлай. Субханалла, мен әлігіне біз аны жудық. Аны білен йота шындай матурғана қорап. Инагда ғана жылайынды олай бек елі деп әйтмәс едім. Субханалла тыныш, потом қорарымыз енді нешек болыр. Зифа, ошы да еқлай. Бүгін кеше хан бүгін әлі біз бірінші прогулкаға шықтық. Үйде іссі болға шықмағандай дегенде, үйде орамда тем более шығарлық төгіледі. Өзімді әлі мен Кейсеровадан соң восстановительстығына етіп келем. Әлі бүгін де мені біздің комплексінің енді теге башына барғаны, уже теге сездірер, то что теге орайсың. Отырып тұрасы келе башлай. Вот, шоңа пакалі әйтелер біт қырғыннан соңына қотын қыстырлы біті әдеп, ол на самом деле шулай екен. Тем более менің болды бітінде Кейсерова, тоғын бір қат айтам, Кейсерова операция есть операция, нешеккіне болса да, біз енді операцияны кіріңіне жеңіләйіп барабыз енді. Бәқітлі бала болсын, амин шулай болсын. Қаримді әлді шаны біт алым, то, что бізде бала бар, то, что бізде қыз екені шанырлық түгіл. Қаманда оңлап пұлмай әні. Оңлай алмай әлі изифат оңға 13 күн әкін. Қаман ұлымдың башта, ұлым деп әйтем. Онан қызым бит әлі, қыз бит әлі сен. Кейсерова неге болды? Мен бүгін сіздің сұрауларыңызға жауап берем дегенім, жауап берем. Біздің Ильяс Кейсерова білен туған еді. Шоң көре, 3-ші балада Кейсерова білен сразу бірінші сәбәбі шол, Кейсерова болған үшін еді. Аннан соң крупный болған еменім 2 малайда менім 4 кила, бірсі туды 4 килада 70 грамм, екіншісі туды 4 кила 230 грамм. Зор бетейді менім кебе кішкене кішілерге. Өзім таптым. Ильясқа тоже өзі туырға тейшіді, ләкин қызға шақыршын мен бала крупный бетейді. 4 кила 230 таба алмадым. Бек ұзақ уақытлар ауыртқаннан соң, бек ұзақ азапланғаннан соң, соңғы секундта ғана менға Кейсеров жасағандар ол уақытта. Шоң көре, бұл ұлы сразу шундай зор туғаш енді менға шолай бұл ұлы сразу әйттілер, что бір сәбәбі шол енді Кейсеров екені. Қызға иренесіз ол міне менің 2 малайға қызым болды, Аллаға шүкір. Әйе. Вот, міне шулай Кейсерова болды.
Мен әлі тобырға тишім 25 күндігіне по плану. Арып ұзақ отырма. Мұнда сөйлешкенде ауырмаймын енді. Мен тобырға тишім 25 июньде. Отна сайын мен врачқа, мен платный клиникада обследовался из башынан енді. Хам шираттағы отна сайынында соңынан текшіре башы, отна сайын қарайлар миллиметрларынан. Хам енді мен сыңғы неде барғанда врачқа кірдім дейді, өзіға қарадылар 1 миллиметр қолған. Әлі 4 күн вақыты бар еді. Врач айтты, бір ненде пятницаны күту түгіл, быстро қазір роддомға, звонитесің өзінің врачыңа дейіп. Мен даже әлі ол күні мен ештік тұрдым нешіктір, ештік тұрдым, жуындым. Мен әлі обычно теге азатлар тұрғашыға тұрған ол күні мен нешіктір өзім сезген кебек алдан тұрдым. Ол күні ғымыр ойламаған кішілер мен аязалар. Тапмадым әлі сен әлді метем, yok әлі пятницаға табам бетті менде әлі ол күні мен кеш білен Рамиль Антоновларға қонаққа барға тегішедім, планлаштырып үйрен бетті әлі әзірленіп үйрен әлі ол күні офисларға кіріп ішлеп шықтым. Анан соң офиста ішлегеннен соң врачқа кеттім де, врач қазір үйіңе де даже кірмейсің дей, қазір туп-туры роддомға кетесің дей. Мен енді бірнеше күн алдан роддомға бара тұрған бүтін ебірімні туп-тұрып, енді сумкамны туп-тұрып машинаға қойған едім. Мен айтам, можем үйге кіріп шығайым дей масатта, жоқ, үйге кірмейсің дей, қазір кетесің дей. Врачқа звониткен, менде врач айта, уже мен қайтып кеттім дей, әйда ертеге келді. 21 бетінде бұл, кешкі яқта уже, кешкі 6-да еді бұғай. Врач айта, мен қайтып кеттім енді дей, давай ертеге келді. Мен айтам, Фарида Каримовна деген врач таптырды мені. Фарида Каримовна айтам, или бүгін мен айтам, ну ертеге тапмайым точно, потому что ертеге соғыш башланған күн. Нешіктір ассоциация қалған бет енді қәтір күні деп енді менің ештеге табасы кім, или бүгін, или бүтен күні табам енді. Но врач енді, видимо, менің показанияларына WhatsApp-тан қорады да енді. Қазір келем деп, сразу келді, аңа бек зор рахмет, бірінде ауырсыны болмады. Шылай тұрып келділер, мен қорадылар, уже кішкене сықпатқы башланған енді менің. Шындай препараттан қорадылар енді. Менің онда көргенім жоқ ек, шында сықватканы қуарай тұрған препарат қойдылар меңа. Уже сықватки барай кірініп деп енді. Все деп мені алынып кеттілер. Вот, шуан көрай енді. Аннан соң 2 сағаттан енді мен 8 толып 10 минутта уже бәбейні топтырдылар. Мен Кейсерова бірінші, Ильясыны топқандағы Кейсерова білен, қазіргі Кейсерова вообще как небо и земля. Дейтіміздің енді. Ильясын топқанда мені бетінде экстраны топтырдылар, әйбет. Онда ұлақыттан да мен бірінші этажда табайым, родильный зал бірінші этаждайды ұлақыт топтыра тұрған. Онда теге мені быстыр-быстыр Кейсерова білен бұғаш, меңа 2-ші этажға мінірге тур келді ұлақытта Ильяс білен енді. Менің схватка бара, быстыра deyip меңа қышқыралар. Мен подождите, сіз бала тапқан қыз бардыр бет. Смотрите, Кейсерова бара, еще меңа Кейсеровда схватка бара, меңа 2-ші этажға мінірге керек. Мен онда бір 4 сағат менгеміндір, ол күшке шақ мініп жетті, мен өлем деп тұрам. Вот, шылай тұрып, уақытта мені аяқын асқылы шөткенері енді Ильяс турында сөйлейм әлі. И біраз енді күттіп тұрдылар да енді шөгенін енді, может, мына не үшін бесплатныйға шамайсыз, мына нек платныйға топтығызға сөйлемей сізге. Вот, біріншіден мен төлеулі білішіп кірмәдім, ол уақытта менің оқшам жоғып, төлеулі врашы білішмәдім ол уақытта. Екінші өзім табам деп кірдім бетінде. Аннан соң кім туры керек, шул таба деп кірдім. Представляете? 8 ел болайын мына қазір ол уақытқа. Шуннан экстрені бетінде 2-ші этажға міндім, шуға яқын үшіттілер. Онда мен уже не помню, ненде врач болды, ненде медсестра, вообще ничего не помню дегендей. Өзің қарап атасын деп еттілер, но как пышақна менің ішке тықтылар. Мен сразу, менің оказывается үшімеген болған енді, мен бүтін нені сезіп алдым, ақырып, секіріп тұрдым. Кесе башладылар, ішіне уақытта енді. Хам меңа общий наркоз берділер. Уақытта. Хан менің ояқта үшіді, и общий да болды. Представляете, мен шуға көп нагрузка обетінде икелеті үшіткеш, бұл мен вообще менің башқа бәрді уақытта. Хан наркоз енді. Хан мен бек ұзақ остановиться еттім.
Мен ул вакытта больницада 11 көн яткан идем. Представляете, 11 көн яттым. Кеше чыгып бетте, әлләшә уже поток алышында мин кабан ятам. Чөнки минем состояние бик начар иде. Шуны аннан соң да теге мин тапкан роддомдан да куатты шундый кроватлар. Вообще борылып булмый. Сез беләсез, кисере тапкан кеше төшкерсә дә, ул бөтен эшләр жатылган кебек. А тем более мен бер кроватның бер ягына икенче якка борылып яту, ул миңа прям шул газапларга тең иде инде. Мин даже баланы да ул вакытта бер 4-нче, 5-нче көне генә барып ала алдым кулыма, шул авыр булды. И потом мин чыккан көнне, Ильяс белән чыккан көнне минем температура күтәрелде, бик каты 40-ка күтәрелде. Һәм мин шундый каты авырта башладым. Мин анда хәтерләмим, мин төш кебек кенә хәтерлим. Ул вакытта әни миңа иде арканы уалар, теге спиртнойлар белән уалар, дару ишәм күтәрелә 40-да. Короче, мин анда не помню, ничә көн авырттым. 10 көн, по-моему, мин анда авырттым. Точно мин шул ябыга биттем. Анда мин 40 килодан әс калганым. Шундый, 40 түгел, 45 кило калганмындыр. Нык ябыктым. Минем аяклар менә мондай гына булып калды. Вообще ужас иде. Потом мине скорый килә, алып китмиләр, И ахырдан мин инде үземнең гинекологыма язып, Лилия Абдулкаевна вакытта платный клиникада эшләде инде. Миңа менә шушындый зур бутылкалар белән диләр антибиотиклар бирделәр. И минем бала, шу антибиотикны ничә көн барып алганнан соң система куеп инде, минем все бала имени ташлады инде. Шул вакытта мин Ильясны вообще имза алмый калдым. Но мин бик озак восстановить иттем, бик каты авыр булды. Вот шуннан соң мин у нас квартира, пока квартирада торабыз. Шуннан мин уже менә хәзер ике бала арасы почти 8 ел була инде, 7 елда 10 ай аермасы бала Ильяс белән. Һәм мин врачка барган сайын минем шофны карыйлар иде. Рубец у меня на матки булды инде, бит рубец матки булды. И ул минем шул озак еллар буе заживать итте мин барганда. Теге барып тикшенәсем бит инде. 3 мм гына әле. Шулайтыр бик озак минем бу миллиметрлар, еллар буе миллиметрлар ябылганын көтүп тордым. Шуңа күрә минем почти 8 ел, 7 ел вакытым үтте. Һәм мин балага узганда елгышмасам 7 мм булгач кына мин уже можно дип әйткәч кенә балап кайттым. Балага уздым. Аңарчы мин менә шушы рубец аркасында алып кайталмыйча тордым инде, сәламәтлек аркасында инде. Вот. Һәм инде хәзер монысын сөйлим. Мин инде теге бала бик имбашылган әйберем, балам зур булмасын иде, потому что бит инде 2 бала 4 килодан артык зур туды. Монысы инде шундый мин бик нык борчылдым, чтоб минем килограммнарым артмасын. Мин моны бик каты строго наблюдать иттем. Мин теге балалар белән 17 кило җыйган булсам, менә кызым белән мин 9-10 кило гына җыйдым. Это вообще әйбәт. 9-10 килограмм гына җыйдым. Чөнки мин беренчедән дөрес тукланырга тырыштым әйбәт. Дөрес тукланып, мин ашадым, бөтен бер фруктлар, бөтен бер ашадым, но мин старалась бик дөрес тукланырга беренчедән. Икенчедән беренче улымны үзем таптым олы улымны. Икенчесен Ильясны кесер булган иде. Һәм икенчедән мин аңа бик нык ярдәм итте безнең сбалансированный питание коктейльләр. Мин коктейльләр күп эчтем, чтобы теге зур калориялы ризык ашамас өчен. Икенчедән сәламәтлек булсын өчен иде. Минем врачым одобрила коктейльләрне. Менә хәзер күрсәтим әле сезгә тоже. Кемгә кирәк, менә бу минем информациям сезгә бик файдалы булырга мөмкин. Кемнәр кесарево таба, кемнәрнең теге курку хисе бар, потому что бары иртә табу нежелательно. Хәзер иртә табасы килмәде бит инде баланы. Хотя бы 38 атнага җиткерсәң, нормально да уже бала өлгергән була. Мин әминем иң курыкканым шундый балам зур булып,
Минем теге не ошылып китеп, инде шоф ошылып китеп, мин баланы иртә табармын дип, җитлекмәгән бала табармын дип иң курыккан әйберем иде. Шуңа күрә мин бик каты строго шушы соблюдать иттем. Шушы нине мин эчтем су, менә су эчтем әйбит. Су тоже кирәк обязательно. Икенчедән мин дөрес тукландым, әйбит дөрес ризыклар ашарга тырыштым. Һәм өченчедән мин эчтем менә бу сбалансированный питаниены коктейль бу. Икенчедән бу 200 килокалорий тамак тук булды. Һәм инде монда менә беременналар өчен здоровый кеше өчен бөтен кирәкле витаминнар, минераллар бар. И тем более минем врач-гинекологым одобрила. Мин даже скриншот төшереп җибәрдем, кайбер кешеләр күрсеннәр өчен инде шушыны одобрила, и мин шушыны ичеп тордым. То есть кесарево планированный кешеләр килоларын саклыйлар хисәт, теге лишний килограмм җыелмасын өчен мин сезгә дөрес тукланырга һәм инде обязательно менә бу коктейльне советую, прям очень даже советую, очень даже, потому что айтам аның килокалориясе әз, һәм ул тамак тук, һәм ул полезный. Менә шулай үземне әле мин барып ашаштыргаладым. И минем килокалорияларым аркасында, дөрес тукланырга тырышуым аркасында минем 9, почти 10 килограмм артык булды. Это норма. Дочку я родила 38 недель, 4 дня. Ну, почти 39 недель. 9. Хәзер әйтәм, мин уже, оказывается, ничек ул менә шоф ачыла. Менә хәзер сезгә шуны сөйлим. Мин думал, ул теге ачылып китә дә, больно авырта була дип уйлыйм идем, әйбит. Оказывается, это не так. Мин аны соң вакытта сизә башладым. Ул кычыта икән, оказывается, анда боль сизелми. Просто кычыта башлый шоф, әйбит. Мине дә соң вакыттан чыктыр шоф кычыта башлады. Әйтәм, нишләп шулай икән бу дип уйлап йөрим. Миңа насын врач узистка шулай булырга шулай була ул. Ачылганда кычыта башлый диде. Аннан соң бик та важный фактор. Әгәр дә сезгә врачлар кушалар икән, бандаж киргән, ни в коем случае бандажны саласы түгел. Хәзер мин сезгә җавап бирәм барсында. Вот смотрите, бандажны мин 1 минутта салмадым. Бандажсыз йөрсәм мин вообще анда 30-ны да тапкан булырым, наверное. Бандажсыз вообще җирлек түгел. Потому что минем кырсак гел алга үсте. Мин малайлар белән булайга киңгә үсте бит. Булай минем гел алга үсте бит. Шуны насата куян кебек, арбузда куян кебек төп түгәрәк иде минем кырсак. Мин андый, мин даже теге менә бу кырсакны күтәреп тора идем инде, потому что беренчедән бандажсыз йөреп булмый, ни в коем 1 минутка да, какой 1 минут вообще салып торып булмый. Без бандажа вообще не смогла. Только бандаж тотып торды. Бер кашанда бандажыгызны салмагыз, кушалар икән киеп йөрергә кирәк. Һәм икенчедән теге кырсак алабыз кел утырып торасы килә. Ну, утырып торды минем эшем дә бит инде, утырып эшләй торган эш, физик эш түгел. Менә шундый. Я бандаж через месяц только начала снимать, после кесарево легче стало. Кстати, мин до сих пор бандаж кием, потому что әле минем теге эшемдә бар бит әле бала, и кожа кирнәп җыела. Шуның өчен дә, и чтобы матка быстрее сокращаться итсен өчен бандаж киеп йөрим. Вот. Менә шундый минем киңәшләрем сезгә. Эпидурал кешеләр. Кстати, әйтергән тем ни өчен платный клиника һәм миңа нәрсәләр ошады. Мин шушы клиникага үтеп киткән вакытта ул профсоюзный урамы центрда урнашкан. Ава клиникада мин таптым. Бу ава клиникада мин күптәннән уйлап йөрим, үтеп киткән ул перекрестокта урнашкан. Карап китәм, геланда теге бездә 3000-нче бала туды. Это же платная клиника. Шулай дип язалар, и бу платный частный клиникада интересныдыр дип уйлыйм инде. Потом мин шалтыраттым Гүзәлемгә, җырчы Гүзәлемгә, ул тоже шушы клиникада тапкан кыз иде. Һәм мин Гүзәлем миңа асу тапсаң бар шушы роддомга, миңа бик ошады, мин башка роддомнарны белмим, бит әле бернигә тапты. Шушы роддомга бар дип киңәш итте.
Һәм инде мин аннан сорадым, аның врачын инде. Ул миңа үзе тапкан Фәридә Кәримовны тәкъдим итте. Һәм инде мин турыдан-туры клиникага чыккач инде Фәридә Кәримовны сорадым. Һәм минем бәхеткә Фәридә Кәримовна буш иде. Искиткеч врач от Бога, шул хәтлек мин менә таптыргач та хәзер әйтәм, ул миңа хәзерге көнгә кадәр шалтыратып тора, хәлләремне сорый. Шул хәтлек комфортны, бик бернинди авыртуларсыз, психологически шул хәтлек мине тынычландырып торды. Мин Кесарева кирип киткәндә шуны позитивле кирип киттем. Мин борчылмадым 1 грамм да. Это же операция. Әйбет, шул комфортны булды, бер җирем дә авыртмады. Не булды инде ишеткәч, понятно, но психологически мин теге баладан соң куркып калдым бит инде, әйбет, потому что мин Ильясны үзем тапкан булсам, мин аны травмировать итәм, это однозначно. Вот, бу юлы мин бик яхшы позитивле кирип киттем, потому что миңа Фәридә Кәримовна шундай яхшы не бирде, ничек әйтим инде, настроила хорошо, мин аңа бик нык безнең хатыннар кышытканны әйтмәделәр, сез монда эфирга чыгып бала тапканыгызны сөйлисез, кемгә кирәк. Вафин Ришат, сез миңа гел шундый ниләрегезне язасыз инде. Мин бу эфирым минем кемнәргә Кесарева кызыксындыра һәм киңәшләрем, мин кычкыру турында сөйләмәм. Мин 1 грамм да кычкырмадым, потому что миңа не бирделәр, ишеттеләр. Һәм нәрсә әйтәсем килә, менә шакката мине мужик кешеләр әйбет, менә минем Инстаграмга кирип, шундый нәрсәләр язып торар. Ужас. Ужас, мужик кешеләр. Я отвечу на все вопросы. Сначала я все расскажу, потом... То есть, мен бик яхшы настрой белән кирип киттем, һәм самый главный иң ошаган әйбер, до, например, былай үзең тапканда, синең схваткаларың до була, да? До синен да bütün авырлыкларын үтәсен, тапкач уже все легче становится. Тут, когда кисарят, син башта нитәсең, башта жеңел була, потом орта авырынды, операцияның орта бик авырынды кисарит иткәннән соң. То есть, мине кисарит иткәннән соң целый сутка, почти целый сутка миңа куйдылар эпидуралка. То есть, минем менә бу теге схваткалар сокращать иткән вакытта авырту була бит инде даже. Минем икенче баламдан тапканда теге орта авыр булды, анда схваткообразный шундый больләр бара, еще теге ишин авырта, ужас инде. А тут целый суткага миңа куйдылар обезболивающий, һәм мин суткада бернинди авырту да сизмәдем. Вот, шуңа күрә, былай мин даже ул авыртулар почти булмады кебек инде, потом әзне авыртса, минга укол кададылар, шул гына. Вот. Комментарийлар яптырсыз, мин просто күрмим нәрсә сөйләгәннәрен. Кайберләренә күз төшәм. Вот. Шул. Менә шушындый хәлләр. Бу миңа бик комфортно булды. Вафин Ришат, будь мужиком, иди смотри футбол, не мешай. Да, у меня прямой эфир для женщин. Вот. Кстати, хәзер клиника турында сөйлим. Бәясен мин монда не буду озвучить, әйбет, сайтта бар. Шамалдысыз, анда берничә бәя берилгән, шул шама белән кирип карагыз, мин теге кеше турында сөйләргә яратмыйм тур эфирда. Нәрсә әйтәсем килә? Минем дә после Кесарева эшемне теккән теземе теккән кебек. Менә миңа нәрсә ошады, беренчедән мин мать и дитя дигән бүлмәдә булдым инде бит. Анда всего, как я поняла, 9 бүлмә, то есть 9 бәби табучы. Беренчедән кеше күп түгел һәм игътибар бик күп. Анда белән бер кнопкага басасың, походу аларга такой не куйганнар, установка, ничәдер секунд эчендә алар
Так, beni işitleme hazır. İşitilmesem, aytınız. İşitsem, ну, işitilmesem de işitsem de yazık zal, пожалуйста, просто men mında görmeyim. Так, işitleme hazır. Bluetooth'unuz. Норм. Что-то как-то Елена Саши başladı Instagram. Ну ладно. Нәрседе қалдым әлі? Да, мен барға тілеген мать эдиция шул роддом чисткаға болған еді. Мен де ойладым, мен барға тілеген врач та ул роддомда эшләгәч, ул да принимать митердин да, и мен шушы ул роддомга бармадым. Вот. Потом мында біз yazылдық 36 отна иде. Можно 34 отнада да yazылырға мүмкін. Договор түзілген инде. Һәм инде вот шул мать и дитяда, оказывается, бала белән бергә ятасың икән. Уйлап карагыз, кесаровдан соң баланы ничек аласың? Это вообще ужас. Шуңа күрә ничәдер секундта медсестра килеп җитә. Әйе. Медсестралар тиз килеп җитә. 1 минутта түгел, там 30 секунд эчендә килеп җитәләр. Шулай итеп, мен решила Азатны алып килергә. Сразу әйтәм, Азат инде нидә булмады, операционныйда булмады. Мин андый ниләрне бик энә битермим. Ир хатын бер җирдә булган дип тезрәк кенә секрет булып калырга тиеш. Һәм Азат бүлмәдә көтеп утырды. Ул, наверное, бик каты борчылгандыр дип уйлыйм мин. Мин вообще борчылмадым, потому что мине психологически Фәрида Кәримовна бик нык тынычландырды. Мин шундый позитивно кирип киттем, как будто мин бәйрәмгә барам, менә. Вот, бәйрәм булды инде кызым белән очрашу. Мин дә яттым мать и дитяда, икенче көн тордым да бастым да баланы карадым. Ну, бик яхшы, мин әле менә 3нче көнендә генә мине икенче көнендә бастырдылар. Но мен вообще кекрейп йөрдем, анда какой туры басу, какой там баланы алу. Ну, мен инде Ильясны да бик авыр кичердем, шуңа күрә сразу мен Азатка әйттем, баланы карашырга дип инде. Азат булышмаса, мен даже турып та алмыйм. Мен Азат мен тартып торгыза, тегендә больницада инде, клиникада. Вот, Азат бик каты әйбәт карады баланы. Аннан соң әле мине анда 2 көн ашаттылар, операциядан соңгы кешеләргә бирә торган ризык. Мондый клиникада, мондый больницада тоже бирәләр. Менә син ашама, син ашама дип теге обществолар әз генә аерып итәләр иде инде. Монда прям сразу икенче төрле ризык кертеләр. Ул ризыкның тәмлелеген күрсәгез, сөткә мәсәлән карабыдай салып пешерәләр. Ул тәмле ризыкны мин мәңге онытасым юк. Шул тәмле пешерәләр. Әйтеп бетерлек түгел. Без как будто Азат белән шушы анда бит әле эссе көннәр булды. Как будто без менә җир йөзендә, җирдән читтә, ниндер курортта бала табып үзебез генә яшәгән кебек хис иттем. Беләсезме, дөньядан даже артта калдым. Шул хәтлек әйтеп бетерлек түгел, менә анда рәхәт, авырысы рәхәт дип әйтим инде. Организмга карый, әйе. Да, у меня 3-й ребенок, шуңа күрә, ну, у меня, я же свой организм хорошо знаю, да, каждый свой, ну, сам знает свой организм, и я сразу знала, что мне будет тяжело. Икенче баладан соң минем еще осадок калды. Мен шуңа күрә сразу кирдем, әзерләнеп, чтобы Азат миңа булышсын. Там без этого невозможно. И миңа Гүзәлем тоже әйтте, миңа салават ярдәм итте диде, баланы карашырга диде. Һәм инде мин шуңа күрә дә Азатны алып кирдем. Менә шул, монда теге гаип эш юктыр. Это һәр кешенең үз эше. Безнең бер кая барасыбыз, ашыгасыбыз юк. Без шунда бикләнеп түгел, бүлмәдә рәхәтләнеп, бик комфортно яшәдек. Бу безгә наоборот теге шундый истә калырлык рәхәт вакыт булды. Без бер бүлмәдән чыгып йөрмичә ничә көн яшәгән юк әле, күңелле икән. Без ирем яхшы кеше икән дип әйтерсек. Вот. Шулай итеп, менә шул. Сезнең әтиегез бармы? Вот. Менә шундый хәлләрдә. Мальчики как приняли сестренку. Безнең малайлар прям вообще бик каты в восторге.
баланы яратар. Матур кай деп яраталар. Бик нык алар аны көттеләр. Әле хәзер сөйлесем килә. Ильяс безнең икенче бала төпчек яратып кына йөрик бит инде. Хәзер балага узганны белгәч, ничек әйтергә инде Ильяска теге көнләшмәсен, өчен инде как-то әйтергә кирәк бит инде. Шуннан инде Ильясны әкренләп кенә нитә башладык. Уговорить итә башладык инде. Улым, безгә кичкенә бәбәй кирәк бит инде. Юк, инде митәм кирәк бит инде. Әйдә бер бәбәй алып кайтыйк инде. Шулай итеп әкренләп кенә без аңа капыл инде. Һәм инде кичкенә бәбәй бит инде синең сестренка бар, син богатый буласың, или братишкам бу вакытта белмәйек әле. Шулай итеп капыть итә торгач, бу бала Ильяс ризалашты. Һәм беләсезме, шушындый кагазга үз почеркы белән я согласен стать, сказали, я согласен быть средним дип язып бирде безгә. И подпислап куйды дип әйтәм соң, я согласен быть средним дип быть средним дип шулай итеп яздырып, менә хәзер яратып туя алмыйлар икесе дә инде. Гендер пати турында бер кисә әйтәбез, какие эмоции были. Гендер пати бу безнең танышларның идеялары булды инде. Мондай әйберләр эшләгән юк бит инде, без бит авыл балалары, андай әйберләр күргән дә юк. Оказывается, шуны гендер пати дигән әйбер бар инде. Безгә аны организовали, булыштылар, шарлар белән дә, тортлар белән дә булыштылар инде. Кемнәр тортлар пешергән кешеләр инде без попросили, чтобы тортларны не выкладывали. Үзләрендә штук белмәсеннәр инде, и шарларны бирүчеләр дә инде безгә, попросили, и фотограф, всех попросили, чтобы инде тегеш алар бит кемнәр күрделәр. Алар моны инде молча тоттылар дип уйлыйм, но минем белүемчә безнең теге клиникага язылып, минем врачка инде, минем врачымна әйтеп куйдым, Лилия Габдулхаевна, кем суганың туа, кем туа дип бик күп кеше сорады миннән, диде инде врач инде. Может, и теге клиникада бит инде безнең барыбер дело бар. Материнский чекоталасың инде анда. Материнский книжка бар. Может, оны ачып караганнардыр инде, ансысы да булгандыр. Но инде кемдер мен белдем ди. Вот так. Шундый хәлләр. Бәби бик әйбәт, бәби йоклый, менә ашый да йоклый. Бу минем өчен бик яхшы. Беренчедән мин восстановиться итер өчен. Минем больницадан чыккач әле опять давленияларым күтәрелде. Мин гомердә чирләмәгән кеше давленияларым уйнап алды. Восстановиться итер өчен. Теге кешеләр килде инде, бәби тапкан көнне инде, туганнар килде. Барып кешеләр общаться итәсең, хәл китә бит инде. Шулай итеп минем давленияларым уйнап алды. Менә Зифаның йоклавы ул минем өчен зур плюс кына. Вот, шундый. Гендерпатия беренче тапкыр не озвучили, в чем секрет был. Юк, монда секрета нет. Гендерпатия беренчедән без аны ясарга тиешлек бер датада, и без теге кисәк кенә уйламыйча быстро гына бер көн эчендә путевка алып Мальдивага киттек. Гендерпатия ясар алдыннан юлга китәсе булды. Бер көн эчендә путевка алдык та киттек. Аның өчен әзерләнергә кирәк бит инде, бит видео шуны чакырасы, тортам пешертергә кирәк. И без не успели. Потом кайткач ясарбыз дигән идек. Кайткач Азат китте безнең менеджерларыбыз, лидерларыбыз белән Дубайга юл итәргә. Опять-таки не успели. Потом инде мин анда бармадым ул вакытта, һәм инде без решили Азат бүтән эшләрен бетергәннән соң бергәләп җыелып ясарбыз дип. Бернинди секрет та юк, шул гына. Бәбине кашан күрсәтәсез? Белмим. Пока юк әле күрсәтмибез. Бәби зәп-зәңгәр күзле, зәңгәр куе күзле, кара чәчле. Безнең курчагыбыз кебек. Шул. Мин просто сообщениялар укып утырмам. Яшемне сорамагыз, минем яшем бар. Әнием килде авылдан, әни миңа ярдәм итә. Ул булмаса мин монда утыра алмас идем. Ул миңа бик ярдәм итә, ашарга пешерергә, иләрне җыштырырга,
потому что әлі миңа бик эшләргә ярамый. Әлі мин баланы да жуа башладым, әлі кичә бүген генә жуа башладым әлі. Бәби Азатка ашатам, Азатка ашаган. Маңайыгына, менә бу маңайыгына инде опять-таки миңа ашаган. Зифа куе зәңгәр күзле, кап-кара чәчле әлегә. Может күзе алышыныр. Ну вот шулай. Әни белән бергә карыйбыз. Азат та караша инде. Вот покага шулай әни понедельник кайтып китә инде, ана үземә кала. А чё вы такая старая, возраст скрываете? Ну, я не люблю на эту тему говорить. Стара, я, может, для кого-то молодая, для кого-то стара, но между 30 и 40 лет. Зифа исемен. Бүгін біздің 6 ай наш первый зуб прорезался. Құтлыйым сізіне. Ровно 6 айда шығайынды ол. Нәрсе айтасым әлі қазір. Что-то хотела важно сказать. Малайларға, ұлы малайға 12 яш, кіші малайға 8 яш толы августа. Балабыз сау сәлемет болсын, әлбәттә теге матурлықта түгел 3. О 38 яш түгел әлі миңа. Көп істедіңіз. Родила 38 недель 4 дня. Болды. Шол. Ну, то есть нормально. Ол шунды кішкенегіне, ол бәлекейгені, мен онды бәлекей балашы тұтқаным yok. Bizim балалар тегі зор болдылар бетінде. Олар тегі 1 айлық бала кеп туғанар. А Зифа такая маленькая бәлекей. Вообще ол әлі шо тегі ояқларында жие. Ол мене шунды тегі құршақ кебі. Мен аны даже аңлата да алмайым. Тегі мен енді балап қайтырмын деп ойламаған еді мен де шылай бет. Но сейчас все скажу. Важные моменты. Сейчас скажу вам про пол. Вот. Ней. Бұл ойламағанда туған бала бетінде. Зифа исемен кім қойды? Зифа исемен бізге, кстати, бізге біз сұрау бердік. Зифа исеме, біздің бірнеше исем бар едінде ебет. Потом еще біз тамашашылардан сұрадық. Хам енді тамашашылар бик көп кішілер Азали исемі тәқдім еттілер. Нешін Азалині олмадық, Азатқа да суға да шағын. Чүнкі біздің күршіде Азали тұра. Екіншіден шундай бик көп матур исемлер бар екен. Біз мәйтем бәби табышыларға ердем иттік. Кімдер міне исемлер ізләп йүри. Әлі қойдадан китаплардан ізләп йүрмәгіз. Міне ашығыз біздің шошы исемлер турында сұраған постыны рәхәтләніп өзіңіздің балағызға исем сайлай аласыз қыз бала бойынша. Onda şu көп матур исемлер. Андан соң мен бір аңладым. Менің бүтін двоюродныйларым ең матур исемлерні үзлерін балаларына қоша бітіргендер. Бүтін двоюродныйларым. Бүтін матур исемні, міне тәқдим еткен, подписчиклар тәқдим еткен исемлерні қошайым енді деп ойласам, тегісі бір двоюроднысы қошқан, короче, бүтін исемні қоша бітіргендер. Міне шуңа көрә Зифа исемі келіп шықты. Татаршада, русшада язылышы бір түрлі. Бұл менің үшін бек принципиал, потому что біздің бірер документ іші башасынан исемлерін бұзы бітірелер, документларын бұзы бітірелер еді. Яңадан артынан үйресе, мен бүттен исем қошам екен, что бүттіні біздің исемлері біргіне, екі тілде де бір түрлі yazılatırgan болсын деп енді. Андан соң мына шулай ойлап таптық біз шушы Зифа исемі, З харфі, бүтін дүрті біздің де харфлері кірген шонды исем болсын деп, мына шушы Зифа исемі келіп шықты. З харфі біздің Аязда, Азатта бар бетінде, шонан Фазлыйфта да бар. Андан соң И харфі Ильяс, енді біздің И харфінен башлана. Андан соң Ф біз енді Фазлыйфлар, хам енді А, Аяз, Алсу, Азат, міне ішіміздің бар біздің исемлері кірген шондай исем келіп шықты. Азали біздің көрші қызы. Азали біздің көрші дәйеші. Шоу көре енді қызым ішлі үйіқлый, Азат. Үйіқламасам мінде отырмын бетінде. Міне шондай исем келіп шықты. Ескеткеш матур исем. Вот шол. Міне мінде язалары 40 yaşımda қыз таптым дейлер. Қызымның исемі Ясминде. Вот. Она шел красивый. Зачем красивый? Почему меня кисарили, я только что рассказала, из-за того, что
второй ребенок был кесарево. Ну, там разные еще причины были, но вот шел. Вот, матур, исемі матур Зифа. Бик матур исем. Так, потом нәрсе сөйлесейін әлі мен сізге. Менің, так, что-то хотела мен сізге бик интересный әйбір сөйлерге, ұнытып жібердім. Сөйлей башлайым деп ойладым да. Так, давайте задавайте свои вопросы. По-моему, мен дайында сіз yazған арада. Вот, Фазлыева Зифа Азатовна yazғанын бик матур. О, сіз яздыңыз еме, Гүлфия? Бірнеше кіші yazды Зифа деп, рахмет. Матур бит Фазлыева Зифа Азатовна. Бик матур исем. Анасын біздің Ояз туған күнге барған еді, өзінің одноклассницасына енді қонаққа. Ол тоже анда, пропол, сейчас скажу, да. Шында келген болған қызлар енді, онда бір қыздың туған күні бар деген одноклассницасына, и онда теге малайлардан Оязған бір-екі гена малай, все қызлар енді. И шында, онда деп, вот Зифа деген бір қыз келді деп, бұл оказывается болады Бәрәфінің қызы болған, такой шындай матур, өзі шындай теге тынышқына, менә шул қыз да исеме ошаған енді Оязға, ол да енді әйде деп. Шул, пропол. Смотрите, кому интересно, вот кемнер полларын білесі келе. Мен сізге кеңеш етем, Бичурин Марат Атгамовичқа барға. 12 атнадан кім туасын айтып берем. Бичурин Марат Атгамович принимать ете, оның өзінің частный клиникасы пирамида деп атала. Ол уже бик көп еллар бойы шли, узист, бик көп еллар, аңа әләгерге бик қиын, аңа әләге болмай. Мен әлі аңа әләккенше, мен енді Ояз білен де аңа барған едім, Ильяс білен де аңа бардым, Зифа білен де бардым аңа. Ну, біріншіден теге полны дұрыс айтайын дейбіт, 12 атнада да айта ол кішілерге, кімдерге керек айтам енді. Екіншіден, есе сіздің анда теге балада бірәрінде дефект болса, қырсақта шақтайын дейбіт. Бірәр сәләмәтлігіз бән не то болса, оланы сразу әйте. Шуңа күрә бик күчле үзист. Андан соң мен барған үзист бик әйбәт еді. Хәзер әйтәм, Лилия Габдулфартовна бик әйбәт үзистка. Шун хәл әйбәт, тоже нәқ шулай әйбәт қарый. Вот. Ну, для пропол, если хотите узнать, Казанда ең яхшы үзит-центр пирамидада. Если полын білесіңіз келсе. И дефектлар болса да сразу әйтем. Но менің тоже үзисткам бик әйбәт. Лилия Габдулфартовна, ол шу хәл әйбәт қарый. Вообще, шунда идеально қарый, тоже нәқ шулай ук. И шунан енді хәзір айтам. Мен үлі сөйлейм мұнда. Қарап отырып, өзіме қарап отырашық, берек қызық. Лилия Габдулфартовнаның туған күні кімді туды біздің Зифа. Әлі мен ола берса, рахмет айтырға барам. Менің врачым Лилия Габдулхаевна разуметта қабыл ете. Мұнда Ямашевда эшлей, һәм инде Фучикада қабыл ите. Икенчесе белән кесарево барганда рубец изначально 7 мм иде, 7. Потом менә 1 мм калды да, и все. Представляете, мен даже Питерларга барып йөреп кайттым, минем врач, мен аны тыктым блокка, Инстаграмда, чтобы мені көрмәді, Питерда йөргәнне, Питерга жыйынганны. Мен Питерга мәңге жибермейді, ол менің врач. Қыз деп санап бардығызма. Сейчас скажу, мұнсында. Менің врач Лилия Габдулхаевна. Дегісі Лилия Габдулфартовна, мысы Лилия Габдулхаевна. Альбина Габдулфартовна, қаралі, отырам сот ашып. Альбина Габдулфартовна менің үзистке еді. Лилия Габдулхаевна менің врач. Врачымны тықтым блокка. Ол мені Мальдивқада күшке жіберген енді. Олақта ярас срок бәләкей. Ол анда мен ашуынды теге, анда Мальдивқа бітәлі
мындан Мәскәүгә, Мәскәүдән Мальдивка шурга 9 сәгать школасы тагын еще 2 сәгать шурга. Короче, анда озак иде шурга. Мине еле булай да җибәрдең дә билет алдым бит инде яш. Ну табырга монда килеп җиткәннән соң Питерга мине мәңге җибәрбие. Но мен инде, конечно, до последнего билетлар алып куйсам да Питерга барырга дип инде мин до последнего bilmedim baramı men юкмы барам деп йөрсәм дә, но ничектер Питерга очасы көнне мен бардым УЗИсткага опять Альбина Гаптофартовна, и ул миңа өмер булмаганны алсы так хорошо, син 2 миллиметр әле рәхәтләнеп до конца йөрисең, шулай дип әйтте. Потом врачка кырдым, алсы син УЗИларың шул хәл әйбәт, ну как будто бар дигән кебек үзләре белмиләр бит инде алар миңа шундый яхшы ни бирделәр инде, теге әйбәт дип әйттеләр, бүтән яклап әйбәт. И мин решила врачымны блокка тыктым да киттем Питерга. И Питердан кайтканчы блокны алмады мине, күрмәсен өчен мине. Зато физимле Зифа ул кайда гына булмады минем белән. Шулай итеп Питерга барып кайттым. Монда 5 көн тордым. Но минем цель авылга бару түгел бит инде. Авылга барсам, мәсәлән, бер сапсап килеп җитеп булмаска мөмкин. Питерда тапсам да мин курыкмыйдым. Книжкаларымны алдым. Материнский. Но мен просто барасы келді. Хәзер әйтәм ни өчен сәбәбен дә инде. Менә җир үзендә кешеләр әйбәт эшләр как дохлый лошадка кебек эшләр дә әйбәт, бернинди признание алмыйча, бернинди рәхмәт ишетмичә шулай яшиләр. Например, укытучы булып эшләсәм дә инде ну, оны хәтлек признавать итмәсләр иде, гел сине мактап тормыйлар бит инде, әйбәт. Монда беренчедән безнең 249 менеджерыбыз, 260 инде ирләр белән 260 Альбина Гаптофартовна Валиева да. Бик әйбәт УЗИстка. Шулай итеп нәрсә әйтәсем, отвлекаться иттем. Хәтер все. Надо тоже родила мальчика. Нәрсә әйтәйдем әле? Важно мыслемне югалттым. Укыдым да. А как посчитали пол? Сейчас скажу. Вот, шундый хәлләр. Питерда менә шулай итеп йөреп кайттым. Суба сикереп йөрмәдем. Врач, признание, правильно, да. То есть безнең 260 кеше эштә ибет, беренчедән ответственность, безнең это же команда, безнең кешеләр бар да ибет инде, беренчедән алар өчен. Икенчедән мин НЛ компаниясендә ДТ5 квалификациясын яптым, һәм инде лидерский советта булдым, кирдек, һәм инде клуб миллионеровка. Ел сайын мондай признаниягә чакырмаслар дип, мин просто сәхнәгә чыгасым килде, дөресен әйткәндә. Потому что син аңа кайчан берләшәдек бит, безнең день рождения компания булырга тиешле февраль айында. Ул вакытта булса спокойный була иде, бернинди катлык юк. Инде монда июнь айына күчерделәр да из-за пандемии бит. И мин накануне пришлось инде барырга. И менә шушы признаниягә сәхнәгә чыгасым килде, вот дөресен әйткәндә, шушы 2 сәбәп: беренчедән менеджерларыбыз өчен, икенчедән син инде еллар буе тырышып эшлисең бит инде, бу квалификацияларны ябасың, тырышасың, һәм инде если теге не признанный калсаң, мин шарик кебек сүнермен дип курыктым. Һәм инде самое главное миңа кирәк иде наполняться энергией. Менә шушы анда мин беренче рәттә утырып карадым бит инде, наполняться энергией белән, чтобы монда полный бак белән кайтып, чтобы менеджерлар белән рәхәтләнеп, ут ягып, яндырып эшлисем килде. Мин анда бармасам, бу бакны мин әле февральдә генә тутырырым, һәм бу бик озак булыр иде. Вот шул. Вот шундый хәлләр. Про пол ребенка. Кызык вопрос. Если честно, да, посчитала. Дөресен әйткәндә, санадым. Алсу 10 ел укыган артист ул. Лейла белә. Ник авылга азат белән кайтмадыгыз? Авылга мин әле йөрмим, бер кайда бармыйм, кырыгы булмыйча, мин бер җиргә дә бармыйм. Мин бүген туган көнгә бармадым, Азатның племяннигы Ильяс белән Азат кына барды.
Шуңа күрә мин әле пока оларға ермейм. Мен әле өзімнің ауылыма да қайтырға қорқып тұрам, потому что бүтін жерде ковид, бүтін жерде ширлейлер, һәм минем әле организм нығы бітмәді. Шуңа күрә мин пока ермейм. Да, тем более 20 еллык юбилей болды день рождения компанияда. Бу минем үшін бик мөһим иде анда барга. Бу минем үшін кеше тормышында важный ниләр була бит идем, важный вакыйгалар. Менә бу вакыйга минем үшін бик тә важный иде. Шуңа күрә мин анда бардым. Асу Фидель Зинхар в личку хотя бы посчитайте мне. Кому надо? Меня, если честно, да, мен санадым. Мен, конечно, бір Ильясында врачқа барып санатқаным. Ну, ведь малай тут, видите, мен өкінмейм Ильяс туғанға. Ну, мысысында мен қарым, что-то менің бүтін окружениеда 2 малайдан соң қыз таба башладылар. Әлләнеше кеше тапты менә хәзер. Мен 2 малайдан соң бер кыз табалар. Мен тукталып әйтәм, мин дә юригенә шалтыратып сорадым. Миңа теге санап аңлатып бирделәр дә инде язып та бирделәр. Вот так, да, и потом я зрак интернетта почитала кое-что важные моменты и вот так посчитала. И дөрес булды. Кстати, оларның да нәкъ шушы метод белән минем хәзер окружениедә, мин белгән генә минем окружениедә 4 кеше, 4 хатын-кыз 2 малайдан соң бер кыз тапты. Мин санадым полно. Но до конца не поверила. Минем 2 малай белән булганда вообще токсикоз булмады. Берәйбер дә булмады. Зифа белән минем башанды токсикоз. Ужас, мин ресторанга кереп кичкә утырам. Ужасно, вообще берәйбер ашамадым. Молочный ашай алмадым. Итләйберләрне вообще ашай алмадым. Берәйбер ашай алмадым. Теге через не хочу гына ашадым инде. 20 атна кадәр шулай булды, где-то 12